Исәнмесез, эфирда Душанбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Яңа уку елы башлану белән балалар катнашындагы юл транспорт хәрәкәтләре арта. Моны булдырмас өчен нинди чаралар күрелә? Бүген 50-нче комплекста янгын чыга, фатирда бала ябылып кала. Халык өчен истәлек, шәһәрдәшебез үзенең туган авылында 2 һәйкәл ачты. 1 сентябрь көнне 36-нчы комплекста ачылучы яңа мәктәптә 11 сыйныф була. Анда яңа микрорайонда яшәүче 350 бала киләчәк. Бу шатлыклы хәбәрне шәһәр мэрына эшлекле Душанбе киңәшмәсендә әйттеләр. Теманы дәвам итеп, Наил Мәхдиев педагогларның август киңәшмәсендә яңгыраган тәнкыйтькә тукталды. Мәгариф министры Чаллыда ата-аналардан акча җыю очраклары күп дип белдергән иде. Я далек от слова поборы, которое прозвучало. Поэтому слово любое можно дать. Сам факт того, что есть обращение, заставляет вас и нас серьезно над этим вопросом подумать и устранить те недостатки, которые есть. Киңәшмәдә шулай ук иң яхшы мәктәпләргә һәм балалар бакчаларына акчалата бүләк тапшырылачак әйтелде. 56-нчы мәктәп һәм 26-нчы гимназия 1 миллион сум алачак. Беренче балалар бакчасы 500 мең сум. Бу акчалар педагогик коллективны бүләкләүгә тотыла. Бүгенге шәһәр мәгариф учреждениеләрендә барлыгы 400-гә якын яшь педагог эшли. Аларның 115-е мәктәпләргә һәм балалар бакчаларына быел гына эшкә килде. Бүген яшь укытучылар һәм тәрбиячеләр балалар һәм яшьләр иҗат йортына җыелдылар. Эшкә багышлау тантанасы алдыннан без яшь белгечләрнең фикерен тыңладык. Эшлим 26-нчы садикта, Ләйсән исемле. Татар группаларын алып барам. Эшем ошый. Балаларны яратып, бергә аларның күзләрен күреп, янып торган күзләренә тагы да ныграк эшлисе килә. Тагы яңа бер нинди уеннар, яңа картин, яңа рәсемнәр, яңа ниләр ясыйсы килә. Аларга карап, менә алар авызларын ачып карасалар, минем прям тагы да эшлисе килә. Уку елы башлануга балалар катнашындагы юл хәрәкәтләре арту куркынычы бар. Бүген бу мөһим тема Душанбе эшлекле киңәшмәсендә дә күтәрелде. 1 сентябрьдән башлап атна дәвамында шәһәрдә бөтен Россия игътибар балалар акциясе үтәчәк. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре мәктәпләр янындагы юлларда балаларга һәм зурларга юл йөрү кагыйдәләрен искәртеп кизү торачак. Яңа хәрәкәтләрне кисәтү юллары узган 7 айның аяныч күрсәткечләре хакында хәбәрчеләребез сөйли. Кешеләрнең тәгәрмәч астына эләгүенә машина йөртүчеләр генә гаепле түгел, дип ассызыклады бүген шәһәрнең юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе башлыгы Радик Кадиков. Узган 7 айда юл йөрү кагыйдәсен бозган өчен 3500 җәяүле җавапка тартылган. Аварияләрдә 61 бала тән җәрәхәт алган. Ел башыннан Чаллыда 200 мең артык машина йөртүчегә тизлек режимын бозган өчен җәза бирелгән. Бу сан артында күпме яңа корбан булырга мөмкин. В результате управления транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения произошло 27 ДТП, при которых 4 человека погибло, 37 ранены. За этот период сотрудников выявлено 1021 нарушения управления транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. 1 сентябрьдән юл транспорт фаҗигаларын кисәтү максатыннан ЮХИДИның шәхси составы мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында аңлату эшләре алып барачак. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев автоинспекторларны ата-аналар җыелышларында да катнашырга чакырды. Саннарга килгәндә авариялар саны узган ел белән чагыштырганда кимегән. Әмма үлем очраклары арткан 13 кеше. Шәһәрдә юл хәрәкәтләре аеруча күп була торган юллар бар. Бу автостанция Челногорстрой Орловка. Мэр әлеге куркыныч урыннарда киләсе елда юл өстенә җәяүле кичүләр ясарга кирәк дип белдерде. Андый корылмаларның һәркайсына 60 миллион сумнан артык акча таләп ителә. Рим Мәхмәтова, Константин Величко, Алексей Иванов. Яңалыклар. Бүген иртән 50-04 йортында янгын чыкты. Шахидлар әйтүенчә, 4-нче каттагы фатирның иң элек балконына ут каба. Ялкын тиз арада фатир эченә күчеп, бөтен бүлмәләрне ялмап ала. Коткаручылар янгын баскычыннан менеп, ут эченнән бер баланы коткаралар. Беренче ярдәм күрсәткәннән соң малай хастаханәгә озатыла. Дом был отключен от электричества, обесточен. Одна из причин предполагаемых – это неосторожное обращение с огнем брошенного окурка с верхнего этажа. Также в данной квартире не было установлено автономных пожарных извещателей. Ну, если бы люди сами поставили данные пожарные извещатели, они были бы заранее оповещены, и эвакуация людей с высших этажей не потребовалась с помощью пожарных подразделений. Они бы вышли сами самостоятельно.
Чаллыда авыр йөк машиналарын йөртүчеләр арасында һөнәри осталык бәйгесе узды. Ярбуй мәйданында шәһәр мэры кубогына Чаллы, Казан, Түбән Кама, Алабуга, Глазов, Ижевск шәһәрләреннән 42 кеше көч сынашты. Нәтиҗәдә беренче урынга Алабугадан Евгений Романов чыкты. Машина йөртүчеләр трассада 7 төрле күнегү күрсәттеләр. Чыгышлар бик мавыктыргыч булды. Тренироваться итәргә вакыт бирделәр алай. Почти 3 атна дигәндәй тренироваться иттек, әзерләндек. Надеемся, җиңәргә дип инде. Самое главное, азактан калмаска инде, азакы урынга. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы мәгълүматларына караганда, 28 августка республикада бөртекле һәм кузаклы культураларның 64% суктырып алынган. 1 гектардан уртача 35 центнердан артык уңыш чыган. Ә безнең күрше Зәй районында бу күрсәткеч 50 центнерга якын. Урып җыю эше Чистай, Әлки, Алексеевский районнарында яхшы бара, ә арттагы эшлектә Кама тамагы, Бөгелмә һәм Тукай районнары. Тукай районында бу көнгә кыр эшләренең 53% төгәлләнгән. Республика көне бәйрәме кысаларында шәһәрдәшебез Радик Равилов үзенең туган авылында 2 һәйкәл урнаштырды. Әлмәт районының Түбән Абдул авылында тыл ветераннарына һәм Афганстан-Чечня хәрби хәрәкәтләрендә катнашучыларга багышланган мемориал комплекслар ачылды. Түбән Абдул һәм Елхавой авылларын бары тик күпер генә аерып тора. 2 авыл халкы да бөек ватан сугышында җиңү өчен зур өлеш керткән. Түбән Абдулда тарихка зур игътибар бирәләр. Музей эшли. Бөек ватан сугышында катнашучылар хөрмәтенә ачылган һәйкәлдән кеше өзелми. Тыл ветераннарында һәйкәл ачылгач, мемориал комплекс янына килүчеләр саны тагын да артачак. Сугыш чорында 200дән артык авыл кешесе армия талмый фронт өчен азык-төлек җитештергән. Талавикларга минем әле памятник күргәнем юк, шәһәрләрдә дә. Ә безнең авылда була. Ул бит авыл өчен горурлык шулай бит. Халык өчен истәлек. Шул памятникларны карап, яшьләр воспитация итәләр. Алар белми дә бит, моны кайсы бер яшьләр даже бөек ватан сугышын да белмиләр. Сугыш чорында анда бер качанда ынтыла түгел инде аларны күргән җәфалары. Буыннарга калыр өчен бик кирәкле һәйкәл. Бала йөзле батыр солдат. 80нче елларда Түбән Абдул һәм Елхавай авылларыннан 19 яшь егет кайнар нокталарда ватан каршындагы бурычларны үти. Бәхеткә барысы да исән-сау туган якларына әйләнеп кайта. Әфган һәм Чечен сугышлары геройлары өчен һәйкәл дә бу төбәк өчен кыйммәтле истәлек. Шушы һәйкәлләрнең булуы безнең авылыбызның бер караганда горурлыгы инде ул. Һәйкәлләр ул ничектер истәлек тә булып тора. Һәм кешенең ул бит инде тарихны онытырга ярамый ул. Менә без 16 малай, 16 җегет инде бу авылдан хезмәт иттек Афганистанда бит. Ул бит тарих ынтылса илнең киләчәге булмый. Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең 110 еллык юбилей уңаеннан Россиядә истәлек медальләре ясадылар. Түбән Абдулда яшәүче батырлар да бу күкрәк билгесенә лаек булды. Рим Әхмәтова, Гүзәл Шиһапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу атнада халыкны узын яллар көтә. 30 августта республика көне, 1 сентябрьдә Курбан бәйрәме уңаеннан өстәмә ял итәчәкбез. Әлеге бәйрәмнәр алдындагы эш көннәрендә 29 һәм 31 августта эш көне 1 сәгатькә кыскартыла. 2-3 сентябрь атна ахырындагы ял көннәре. Белем бәйрәме күчерелми. Укучылар мәктәпкә 1 сентябрь җомга көнне баралар. Моңга менәшләр, мин сезнең белән саубулашам. Центр детского технического творчества номер 5 проводит набор на программу дополнительного образования «Детская инженерная академия» по подготовке юных специалистов в области инновационных технологий. По окончании обучения выдается свидетельство о получении дополнительного образования. Телефон 56 34 86. Внимание! Закон о рекламе запрещает говорить о самых низких ценах, но не запретит нам делать. Куртки, пальто, ветровки от 1000 рублей. Оптовые ярмарки России. В Набережных Челнах с 21 по 31 августа. Экспо Кама. Впервые в городе потрясающая зоовыставка «Экзоферма». Милые пушистые звери со всего света. Трогать, гладить, кормить, с попугаем говорить. С 9 августа по 10 сентября. Ждем вас в ТЦ «Палитра». Проспект Мира, 49А. Билеты от 100 рублей.